Махмутова Рәйсә Равил кызын хөрмәтенә алда тагын бер котлау сәламе бар. Бу юлы аны ихластан энесе Хасан, тормыш иптәше Адилә, племянниге Хысаин, сеңлесе Алсу, тормыш иптәше Илдар, племянниге Усман, Салават, племянниге Расим, тормыш иптәше Светлана котлап, җылы теләкләрен ишеткерәләр. Гомер агышы шул кадәр тиз икәнен апабызның юбилеена килгәндә тагы да ныграк аңладык. Инде арабыздан энең, абыебыз Хусәйннең китүенә дә күпме еллар узды. Барыбыз өчен дә син, әниебез сыман ук бик ягымлы һәм кадерле. Апабыз бик акыллы. Җилләргә бирешмичә, куйган максатларына ирешеп килүе аның һәр вакыт безне сокландырып тора. Армый атлаган ат диясе килә аның хакында. Балаларын да алар нәкъ шушы сыйфатларга ия булган кешеләр итеп тәрбияләделәр. Кайчан гына килмә, ул сине ягымлы йөзе, җылы сүзе, сый тулы табаны белән каршы алып озатып яши. Җизнәбез белән Раббым парлы гомердә, бала оныклар бәхетенә шатландырып яшәтсә идең үзен. 60 яшь ул, гомерләрнең көзгә авышкан, иң тансык, иң куанычлы мәле генә әле. Алда алтын көзләре, аклыкка күмелгән кышлары бар. Алар да үз чиратында бәхет шатлык, куанычлары белән килсен. Туар таңнарың тыныч, гомерең бәхетле булсын. Синең йөзеңдәге бәхет шаткылары сүнмәсен. Киләчәктә дә пар канатың белән, тигезлектә, безне сөендереп, озак еллар бәхет шатлыкларга төренеп яшәсәгез иде. Син һәр вакыт кешеләргә ярдәмчел, ачык йөзле, кулыңнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышасың. Алдагы көнеңдә дә Ходай сине сәламәтлектән аермасын. Безнең кадерле, сөйкемле, матур апабыз булып кал. Туганнарны туган итә белдең. Хөрмәт иттең кеше, олысын. Сәламәтлек белән тыйып яшә гаилә учагыңның җылысын. Кыштай моңлы, чәчәктәй саф, болындай киң күңелең. Фәрештәләр саклап йөртсен, озын булсын гомерең. Сәламәтлек, озын гомер язсын. Гөлкеләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын. Сөенеп һәм сөендереп мең яша. Хөрмәтле Рәйсә Равиловна, юбилеегез мүбәрәк булсын. Алдагы җыр якыннарыгызның бүләге булып яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Киңәшемдә, минем тормышымда, сыя сиңа йөрәк серләрең. Һәр чак кирәк синең киңәшләрең, чын күңелдән әйткән сүзләрең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Тылсымнарга иядер син апам, туганлыкның кадерен беләсең. Фәрештәдәй изге җаның белән безнең хәлгә һәр чак керәсең. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Сиңа апам матур теләкләрем, бәхет телим бәйрәм көнеңдә. Озын гомер бирсен Ходай диеп, кабатлыймын менә бүгендә. Саф күңелең, ылы йөрәгеңдә, һәр вакытта синең изгелек. Бер-береңә шатлык бүләк итеп, яшик апам, яшик гөр килеп. Сиңа апам матур
Теләкләрем, бәхет телим, бәйрәм